Союз студиясы югары сыйфатлы профессиональ фонограммалар яза, шулай ук аудио һәм видеокассеталарны күпләп җитештерү хезмәте күрсәтә. Союз студиясы Салават Фәхретдиновның "Дуслар булса кайгырма" дигән яңа альбомын тәкъдим итә. Тормыш бакчамдагы сайрар кышларым. Şapkay, şarap, murtaza. Hayırlı seferler tanıdı dostlar. Bizden Şuşa isimdeki Meslekler Çıyıntığı'nın birinci video kasetesi dünya sürecek. Haydi. Şeylerge siyene kızıldan giyene Bakşamda üseler şiyeler Bizge kuş salığız sıkılanıp kalığız İng matur şağımız diyeler Kıyaşğa uğrelip kızara şiyeler Siz ikev var kilegen diyeler Kıyaşğa uğrelip kızara şiyeler Siz ikev var kilegen diyeler Suslar, tatlılar, ürünler temi var Udimi büyük urelesen şiyeler Siyuğun yeşirgen aşıklar şikelle Kızarıp başların iyeler Kıyaşğa uğrelip kızara şiyeler Siz ikev var kilegen diyeler Kıyaşğa uğrelip kızara şiyeler Siz ikev var kilegen diyeler Hayırlı kiş Kazan Hayırlı kiş bizning jırlarımızını yaratışı kadirli dostlarımız Hayırlı kiş isemsiz başkalabız qonaqlari Mine kadirli dostlar Mine şuşu bakşada biz bugün sizning bilen Şiyeler ölgürgeç degen konsert programmasını biz ko'rsatirmiz, siz qararsız. Ne işin şiyeler ölgürgeç deb so'raysiz? Eshitib turam. Qiziq so'rov, aybat so'rov, ham yaxshilab javob berishga hozirlandim. Buning qadrli do'stlar, ikki turli ma'nosi bor. Birinchisi to'g'ri ma'noda. Bizning mana shusha yangrab turgan ataqlı şiyeler jırımız var. Mol oңашлары bilen altın küz kildi. Әйе, быел оңаш молдан, аны жыю әле дә дәвам итә. Ләкин без, кадерле дуслар, сезнең белән кып-кызыл шияләребезне инде күптән җыеп, холодильник базларыбызны тутырып, вареньеләрен кайнатып, компотларын ябып, biz кышка әзер. Димәк, biz бүген сезнең белән рәхәтләнеп, менә шушы бакчада җырлашып, биешеп, күңел ачсак та ярый.
Беренче туп-туры мәгънәсе менә шул. Ә инде икенче мәгънәсе күчерелмә мәгънәдә. Менә шушындый зур сәхнәгә беренче адымнарны ясауга да инде нәкъ 4 ел вакыт узып та киткән. Шушы вакыт эчендә без татар сәнгатенең нәрсә икәнен аңлый башладык. Без тормышка өйрәнә башладык. Безне күп алдадылар һәм үзебез дә алдарга өйрәнә башладык. Инде, кадерле дуслар, шушы 4 ел эчендә җырланган җырларыбызны барлаганнан соң, без үзебезнең сәнгатебезнең, үзебезнең иҗатыбызның беренче этабына йомгак ясарга бүген җыенабыз. Һәм аңа нәтиҗә ясарга җыенабыз. Ә инде нәтиҗәне менә бүген сез үзегез бирерсез. Нинди шияләребез? Кып-кызылма, яртылаш кызылма, яртылаш пешмәгәнме, яртыягы чыри башлаганмы? Менә ансын үзегез бәя бирерсез. Ләкин пешмәгән шияне ашарга ярамый, ансын да онытмагыз. Ә безнең арчада быел шияләр кып-кызыл булып өлгерде. Арча шияләре Шаякларына кайтам, мине бит арча ягыннан. Ашык йөзле, саф күңелле, якташларына сагынам. Арча ягы, туган ягым, җырлыйм сине сагынып. Кайтсын әле сагышларым, туган яканың булып. Арча ягы, туган ягым, җырлыйм сине сагынып. Кайтсын әле сагышларым, туган яканың булып. Бала чагымны сагынып, кайтам арча ягына. Шалдыр киле, бергә үскән дус ишләрем ягына. Арча ягы, туган ягым, җырлыйм сине сагынып. Кайтсын әле сагышларым, туган яканың булып. Арча ягы, туган ягым, җырлыйм сине сагынып. Кайтсын әле сагышларым, туган яканың булып. Сөйгән ярымны сагынып, кайтам арча ягына. Хыялларым булып калды ул арча ягында. Арча ягы, туган ягым, җырлыйм сине сагынып. Кайтсын әле сагышларым, туган яканың булып. Арча ягы, туган ягым, җырлыйм сине сагынып. Кайтсын әле сагышларым, туган яканың булып. Арча ягы, туган ягым, җырлыйм сине сагынып.
Қойсын әлі сағышларым, туған яқаның болып. Арша яғы, туған яғым, шырылаймын сені соғынып. Қойсын әлі сағышларым, туған яқаның болып. Қойсын әлі сағышларым, туған яқаның болып. Туған яқаның болып. Орша яғы, туған яғым, шырылаймын сені соғынып. Қойсын әлі сағышларым, туған яқаның болып. Орша яғы, туған яғым, шырылаймын сені соғынып. Қойсын әлі сағышларым, туған яқаның болып. Қойсын әлі сағышларым, туған яқаның болып. Туған яқаның болып. Арша халқы көштіне шетіп қабыл етігіз, достар. Тулыған ойға қарап, шешілеріңен қарап, мұңсыз жырлар ләкин жырыламан. Сиңа барымы да мен, көзім ала алмайым. Мені мұңланамайым, жаным мұңланмайым. Сиңа барымы да мен, көзім ала алмайым. Мені мұңланамайым, жаным мұңланмайым. Бірден бірімейдің, сені бәхітім дейдің. Өз бәхтіңе енеді соңланба. Оқымың нарым болып, янадыр ой туылып. Мені мұңланмайым, ерек мұңланған. Оқымың нарым болып, янадыр ой туылып. Мені мұңланмайым, ерек мұңланған. Юққағына түгел, сағышылана көңіл. Бұл ашқына ярақ юларға. Көз яшілерін яшір, арайрақ қазір. Тек мұңланыма, көңіл мұңланыма. Көз яшілерін яшір,
мұңланма көңіл мұңланма Bu bit tuğan yaktır, tire-yağın batur, çıkmasan da yırak yollarga. Tuğaylarga döşüp, jırlap kile yeşilim, şuna göre sinde muğlanma. Tuğaylarga döşüp, jırlap kile yeşilim, şuna göre sinde muğlanma. Şuna göre sinde muğlanma. Şuna göre sinde muğlanma. Мәрхүм шагыйрыбыз безнең Фәннур Сафин менә шушындый матур шигырь язып калдырганнан соң мөхтәрәм композиторыбыз Фәрит Хатипов «Моңлану» дигән җыр иҗат иткән. Менә кадерле дуслар, чыннан да шушындый классик әсәрләр иҗат итәләр безнең мөхтәрәм композиторларыбыз. Менә теләр идем минем белән эшләүче яшь егетләргә Марат Хыснолдин, Оскар Усманов, Рамил Мифтахов кебек яшь минем өчен миңа җырларын тәкъдим итүче яшь иҗатчыларга менә шушындыйрак җырлар иҗат итсеннәр иде дип әйтәсем килә. Ләкин халык җырлары үз урынында кала, кадерле дуслар. Халык җырлары, халык җәүһәрләре, алар мәңгелек. Менә без дә бүген концертыбызга халкыбызның бөрлегән исемле җырын сайладык.
Hazır şey boyu kıpkızıl şiyelerini jıyğan zeytunelerge Olsan zeytunelerine Zeytunem Zeytunem Yine bitsine anam yaratan Kavuşun bol bollarga meni bit ışatan Meni de jırlım mende sayrım sen ağuşalı Көңіліңе керіп қонам сайрар қыш бола Зейтүнем асыл қышым Сифат алым жаным жанашым Zeytünem asıl kışım Sifat alım canım canlaşım Zeytünem asıl kışım Sifat alım canım canlaşım Zeytünem asıl kışım Sifat alım canım canlaşım Yağından İskep düşür hatırlasın birge şaflarını Benim көңіл başqalarga көзін atmadı Zeytünem asıl kışım Sifat alım canım canlaşım Zeytünem asıl kışım Sifat alım canım canlaşım Zeytünem asıl kışım Sifat alım canım canlaşım Zeytünem asıl kışım Sifat alım canım canlaşım
seni küten zamanında atları yazan, dağını yazan jırgı bakanda Uysun şırılın, sen de şırılısın Şılap şırılamazsan bu gaşbahit görmesin Zey günem nasıl kışım Sifat alım canım canlaşım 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 Zey günem nasıl kışım Sifat alım canlaşım Zey günem nasıl kışım Sifat alım canım canlaşım Sifat alım canım canlaşım Sifat alım canlaşım Marcel Ivanov, Marcel Galir, Kıymetin Bıyıkka. Bu gerek kule kızgısına, Arap şeşeğini uğradın. Sindin kızı dalsanılı bir gül şekli törenedin Tini yamılgan tini boyuqa timeli Tin boyuq daiminde boyuq dimeli Tini yamılgan tini boyuqa timeli Boyuq daiminde boyuq dimeli Yorama, kekuk yorama Oldanı bulaşağın Oyununda bizge yılmayıp Sırlarını olğan şağa Dünya bulğan tini boyuqa dimeli Tin boyuq daiminde boyuq dimeli Tini yamılgan tini boyuqa dimeli Tin boyuq daiminde boyuq dimeli Düşken salı şevlen Ayın uranda kayına Kepuk mağlanağan şağında Dünya mağlı tayala Dünya mağlan tini boyuqa timeli Tin boyuq daiminde boyuq dimeli Tini boyuqa dimeli Tin boyuq daiminde boyuq dimeli
boyuqday meni de boyuq dime dime dimeli dime dime dimeli dime dime dimeli Boyuqday meni de boyuq dime dime dimeli ten boyuqday meni de boyuq dime dime dimeli dime dime dimeli dime dime dimeli Әлбәттә инде район авыллардан түгел, хәтта чит илләрдән дә кунаклар бар. Әлбәттә Габдифәтне хәзер чит илләрдә дә яхшы белә башлаганнар. Менә без сезне шул кунакларның беренчесе белән хәзер таныштырып китәргә булдык әле. Аның беренчесе менә инде ул концерт башыннан ук безнең сәхнә артына менеп чиратка басты. Татарстанның ерак бер районыннан килгән әле мин аның белән үзем дә төгәлрәк танышып бетә алмадым, исемен генә белдем. Алсу исемле икән ул. Шуның белән таныштырып китим әле безнең кунагыбыз белән. Алсу үскәнем, чык бирегә әйдә, кил монда. Кил, җайлап кына кил ярыймы? Кил Алсу үскәнем. Исәнме Алсу? Исәнмесез? Алсу менә син кайсы яклардан килеп чыктың инде? Кай яклардан, кайсы авыллардан? Мин инде 60 колхозының 60 авылыннан инде мин. Сезнең анда эссе икән, эчке күлмәкләремә кадәр эсселәде. Ярар Алсу, борчылма, безнең сәхнә артында душ бар, душка кирип чыгарсың. Менә Алсу, үзең белән таныштырып киттисең дисәм инде, шундый шибәрлегең, фигураларың белән, име, матурлыгың белән ничек авылда калырга булдың син? Хәзер бит бөтен матур кызлар шәһәргә качып беттеләр. Мин дә Казанга дип киткән идем дә, Казанны тапмадым да, кире әйләнеп кайтты. Алай икән, Алсу кайтып нишләдегез инде? Кайтып Дуңгыз фирмасына конкурстан узмадым. Сыер фирмасына урнаштым инде. Куеп торыйм әле, авыр. Куеп торыгыз. Яхшы, алайсам. Инде ничек соң булай эшләр? Бу сыер фирмасында эшкә калу сезнең очраклыгына булмагандыр инде? Мин кичкенәдән сыер арасында үстем инде. Аннан соң Габделбеке абзый да председателебез инде әйтте, бездә сыерлар да әйбәт, үгезләр дә әйбәт, егетләр дә әйбәт диде. Шуннан калдым инде. Яхшы, рәхмәт. Менә ничек соң хәзер уңышлар, авыр түгелме эшләве? Авыр инде, башларак бик авыр иде. Хәтта ялгышлык аркасында больницада ятып чыкты. Ничек булды инде больницада ятып чыктыгыз? Менә Хәйрниса апай бер сыерны сауды да, Машка дигәнне, мин киттем Мишка дигәнен савырга. Анысы үгез булган икән. Алай икән. Ну, Алсу менә эшлисез инде, әйбәт кенә име. Уңышлар бармы соң бүгенге көндә? Уңышлар. Уңышлар әйбәт инде. 4000 литр сөт саудым менә бер елга да. Шуңа концертка җибәрделәр. Яхшы, инде менә безнең концертны караганнан соң сез әле тагын да илһамланыбрак эшләп, бәлки 5000 литр да савырсыз. Савам, иртәгә кайткачын ук савам. Алсу 10,000 литр савып булыр идеме? 10,000 литрны да савып була инде. Ну, аннан соң сөт булмый, ул су гына була. Алай икән. Ярый Алсу, рәхмәт сезгә, уңышлар телим эшегездә. Рәхмәт. Мин сөт алып килгән идем сиңа. Син Габделфәт бит инде, мыеклар җибәргәнсең икән. Юк, Алсу, сез ялгышасыз, мин Габделфәт түгел. Габделфәт сәхнә артында чәй эчеп утыра. Шулаймы ни? Әйе, шулай. Аны үбергә мөмкинме соң? Мөмкин, бар, кереп әйе. Бар моторым, җайлап кына атла, җыгыла күрмә үскәнем, бар. Габделфәт абыеңны куркыта күрмә анда, әле аның җырлыйсы бар.
Hürmetli tamaşaçılar, менә инде әйткәнемчә чит илләрдән дә безнең кунаклар килгән иде. Хәзер инде чит илдән килгән кунак белән таныштырып китик әле сезне. Ул безнең Африка континентыннан Марокко дигән илдән килеп чыкты. Аның исеме Әбу Талиб әл-Капкалый әл-Салгалый әфәнде. Җәмәгать ул булай үзе татарча сөйләгәнне аңлый, ләкин сөйләшә генә белми. Аның сөйләгәннәре ничек булса да инде мин татар теленә сезгә тәрҗемә итеп торырмын. Тәк Капкалый әфәндене чыгарыгыз әле анда. Сәхнәне белми ул. Төртебрәк чыгарыгыз. Әбу Талиб әл-Капкалый әл-Салгалый әфәнде, исәнмесез? Капкалый әфәнде, исәнмесез диде. Салгалый әфәнде, әйтегез әле, менә монда сезне тамашачылар белми, үзегез белән бераз таныштырып китегез әле. Капкалый әфәнденең сөйләүләренә караганда, ул бик ишле гаиләдә туып үскән 17нче бала булып, 10 еллык мәктәпне 15 елда коридорлары, класслары белән себереп түгеп, бишле билгеләренә генә тәмамлаган. Аннан соң университетка кереп укыган, анда инде папуас телләре буенча диссертация яклаган. Капкалый әфәнде, менә сезнең юллар ничегрәк булды, ничегрәк килеп җиттегез Казанга? Мин ычканын Мәскәүен, ычканда самолетын барганын Казанын, анда шәйле хатыннарын, сөт әчиен бардыларын, Казанын килеп төштегөн. Капкалый әфәнденең әйтүенә караганда, бик яхшы самолетларда, йомшак урыннарда гына конфетлар ашап, лимонадлар эчеп, Казанга килеп җиттем, бик әйбәт. Капкалый әфәнде, ничегрәк соң безнең Казан вокзаллар, ничек аэропорт шадымы, ничек каршыладылар? Вокзалын, пычрагын, карыймын, бомжын, кызларын кыска итегін, килелер, бейләнәләрін, үптеләрін, туда-суда тарталарын, кысаларын. Киттемін, автобусға кіріп болмайын. Отырдымын, таксион барайым, уатылдыын таксион. Қинадыларын, ақшаларын алдыларын, келдімін, гостиница жоғын, урамда құндымын. Капкалый әфәнденең әйтүенә караганда, аны аэропортта бик җылы, бик матур каршы алганнар, чәкчәкләр белән. Ул анда безнең Казан кызларының итәгатьлекләренә, уялчанлыкларына исе акылы киткән бик акыллылар ди. Инде аны таксиларга утыртып, җилдертеп кенә тигез юллардан кунакханәгә илтеп куйганнар. Капкалый әфәнде, менә сез инде кыска гына вакыт эчендә безнең авылларда да булгансыз икән. Ничегрәк барып чыктыгыз авылларга? Мен отырғанын автобусын, кеп-кешкене автобусын, ескеше отырғанын. Мен тәрәзі аша отырғанын. Барамын, автобусын баттымын. Кеттімін, тәпейін, келдімін, зордымын, қараймын, доңғазын, фермін. Тизегін, батқанын, шалбараны шығарып ташлағанын, исін. Әбу Талиб әфәнденең әйтүенә караганда, ул зур Мерседес автобусларына утырып, йомшак кәнәфиләрдә тип-тигез асфальт юлдан җилдереп безнең авылларга барып җиткән. Авылларның төзеклегенә, андагы фирмаларның төзеклегенә, андагы техниканың күплегенә, хәтта компьютерларда бар ди, чип-чиста ди, сап-сары дуңгыз балалары җигереп йөри ди, бик ошаган аңа. Капкалый әфәнде, менә авылда тагын нинди чараларда катнаштыгыз, кайларда булдыгыз? Минем барганын Клубын, исерекләрін, саламын, самогонын, баш ауыртауын, трактористын амбалын, келгенін суққанын, фингалын. Капкалый әфәнденең сүзләренә караганда, ул кич белән авыл клубына чыккан. Анда инде яшьләрнең аулагы түгәрәк уеннарында катнашкан. Аннан соң авыл механизаторларының авыл хуҗалыгына багышланган докладлары белән танышкан, аларны тыңлаган. Аннан соң инде бик тәмләп чәй белән сыйлаганнар. Кычытканын, капканын, авызын жанганын. Тагын гүбәдия белән пишмак ташатканнар икән. Капкалый әфәнде, менә сез бит инде тел белгече, шулай бит филолог кеше, ниндирәк яңа ачышлар булды сезнең, нинди сүзләр таптыгыз үзегез өчен? Сүзен. Анаңны, ал тақтаңны, авызыңны. Булды. Монда күп сүзләр икән әле. Укып мәшәкатьләнмәгез, ярыймы? Укып мәшәкатьләнмәгез. Бу сүзләр бәлки сезнең теге Мароккода да кулланышка кирип китәрләр. Ничек соң, Капкалый әфәнде, нинди тәэсирләр белән китәсез инде безнең яклардан? Тәэсирен зурын. Самогонын эчкәнен, әле дә башын авыртавын. Кайтамын, җаклыймын.
Мен да келмеймін. Ту. Капкалы әфәнде әйтә, бик матур, бик ишады, әле тагы килергә җыенам ди. Ту күз тимәсен ди.
бәхетле кеше иттерсәң, әгәр миңа оҗмах бакчасын алтын алма өзеп китерсәң, әгәр миңа оҗмах бакчасын алтын алма өзеп китерсәң, яратыласым бик киләйді, башқа шара миңа қалмады. Нишек итсәм иттем сиңа табып китердем ул алтын алманы. Нишек итсәм иттем сиңа табып китердем ул алтын алманы. Һәм яраттың мине, олымас, әйтәмле дә алда иде ул. Үзегезнең алма бакчасыннан хөрләп чыккан алма иде ул. Үзегезнең алма бакчасыннан хөрләп чыккан алма иде ул. Үзегезнең алма бакчасын хөрләп чыккан алма иде ул. Үзегезнең алма бакчасын хөрләп чыккан алма иде ул. Хөрләп чыккан алма иде ул. Хөрләп чыккан алма иде ул. Бәлкем без киләчәктә алтын чияләр өлгергәч дигән концерт программасы да күрсәтербез. Ә бүген Роберт Миңнуллин Марат Хоснуллин белән берлектә үзенең кычыткан чыпчыкларын сагына. Эй, кычыткан чыпчыгы! Кычыткан чыпчыгы, бигрәк матур кыз идең. Ут идең, йолдыз идең, бигрәк таңгысыз идең. Үсмер чакта булган икән яратуның чыпчыны. Син әле дә шундый микән, эй кычыткан чыпчыгы. Үсмер чакта булган икән яратуның чыпчыны. Син әле дә шундый микән, эй кычыткан чыпчыгы. Кычыткан чыпчыгы, бердә тоттырмай идең. Тоттырсаң да кычакта, бердә күптырмай идең. Үсмер чакта булган икән яратуның чыпчыны. Син әле дә шундый микән, эй кычыткан чыпчыгы. Кычыткан чыпчыгы, шук идең, шая идең. Шаярып чаба идең, нәп бала-чага идең. Үсмер чакта булган икән яратуның чыпчыны. Син әле дә шундый микән, эй кычыткан чыпчыгы. Эй кычыткан чыпчыгы, көләч идең, шат идең.
Күңелге ут салушы тик тұрмас бір зат иде. Өсмір шақта болған екен яратуның шыпшыны. Сен әлі де шуындай мекен, ей қышытқан шыпшығы. Өсмір шақта болған екен яратуның шыпшыны. Сен әлі де шуындай мекен, ей қышытқан шыпшығы. Өсмір шақта болған екен яратуның шыпшыны. Сен әлі де шуындай мекен, ей қышытқан шыпшығы. Сен әлі де шуындай мекен, ей қышытқан шыпшығы. Сен әлі де шуындай ма, ей қышытқан шыпшығы. Ей қышытқан шыпшығы. Ей қышытқан шыпшығы. Бір қышытқан шыпшығы. Қадірлі достар, шыннан да яшіліктегі хатирелер яңара. Инде менә безнең яшіліктегі хатире біз генә түгел, безнең Казаныбыз яңара. Күзләргенә тимәсен безнең Казаныбыз яшәрде, чистарды, һәм шуның белән берлектә безнең милләтебез сафлана. Әле күптән түгел генә безнең икенче Бөтендөнья татар конгрессы үтеп китте. Бик әйбәт хәл бу безнең милләтебезнең үсешенең бер дәлиле. Инде әйтерем, яңадан бер безнең өчен яңалык булып килде. Шушы баш калабызда безнең ике мөстәкыйль радио челтәрнең тууы. Бу безнең башта Урай исемле радио һәм аннан соң Дулкын, саф татар телендә сөйләшүче ике радио туды. Без аларга уңышлар телибез, без аларны бик яратабыз, аларның сөйләшүләре матур. Әйдәгез әле менә шушы ике радиога киләчәктә дә уңышлар телик. Алар безнең кебек һәм бездән соң килүче яшь җырчыларның иҗатларын күрсәтүдә дә зур өлеш кертәләр. Инде аларның алып баручыларын без тавышларыннан таный башладык. Аларны тавышларыннан үзләренең йөзләрен эзли башладык. Хәтта, ләкин без алар белән таныш ук булмасак та, менә шушы ике радионың матур, саф телдә сөйләшүче алып баручылары өчен киләсе җырыбыз. Эзләп карыйк, бәлкем алар монда да бардыр. Кем соң син? Tanışta sen түгел дә син кемсің син? Якында син түгел дә син кемсің син? Шибердә син түгел дә син кемсің син? Һәр вакытта күңелдә син кемсің син? Шибердә син түгел дә син кемсің син? Һәр вакытта күңелдә син кемсің син? Әллә кояш нурыма син кемсің син? Язгы тамчы җырыма син кемсің син? Көтәм дә мин, көтмим дә мин, килмисең. Килер идең, көткәнемне белмисең. Көтәм дә мин, көтмим дә мин, килмисең. Килер идең, көткәнемне белмисең.
Тормышта син түгел син кемсің син, шиберде син түгел син кемсің син, якында син түгел син кемсің син, һәр вакытта күңелдә син кемсің син, шиберде син түгел син кемсің син, һәр вакытта күңелдә син кемсің син. Син кемсің син, һәр вакытта күңелдә син кемсің син, шибердә син түгелдә син кемсің син, һәр вакытта күңелдә син кемсің син, шибердә син түгелдә син кемсің син, һәр вакытта күңелдә син кемсің син, шибердә син түгелдә син кемсің син, һәр вакытта күңелдә син кемсің син, һәр вакытта күңелдә син кемсің син. Кемсің син, кемсің син. Шушы икән ул. Таныштым бер кыз белән, яратуымнан үләм, шул кадәр яратуын чәчәкләреннән күрәм. Алтын чәчен тарыман, күзләренә карыман, битләреннән үбә сипкәләрен саныман. Алтын чәчен тарыман, күзләренә карыман, битләреннән үбә сипкәләрен саныман. Шерин кызыл диләр, әллә шуңа бик чибәр, кызыл түгел алтындар, янып торган ялкындар. Алтын чәчен тарыман, күзләренә карыман, битләреннән үбә сипкәләрен саныман. Алтын чәчен тарыман, күзләренә карыман, битләреннән үбә сипкәләрен саныман. Сипкәләрен күптерле, әллә шуңа күптерле, шиберлеге шиктән ашкан өстәвен сөйкемле. Алтын чәчен тарыман, күзләренә карыман, битләреннән үбә сипкәләрен саныман. Алтын чәчен тарыман, күзләренә карыман, битләреннән сипкәләрен саныман. Алтын чәчен тарыман, күзләренә карыман, битләреннән үбә сипкәләрен саныман. Алтын чәчен тарыман, күзләренә карыман, битләреннән сипкәләрен саныман. Hazır teneffüs, kadri dostlar. Teneffüs.
Unutulup bitkeş Aşıraştırdın nige ey yazmış Ol tüzelgen yara indi tağın yana Gözlerine de cevap kütü sağış Ol tüzelgen yara indi tağın yana Gözlerine de cevap kütü sağış İzleyim sözler izleyim Ne deyip cevap vereyim Yazmış mının işek anlarga İndi ömür ötken biz bu tenler iken Seni bitmeyenim yaşlık hatamla İndi ömür ötken biz bu tenler iken Seni bitmeyenim yaşlık hatamla Seni bir türlü yazmış Seni bir sırlı yazmış Seniden benim kırsiz utkenler Allah hisseler sönemi anlattığını bilemi Bir işraşayken olup bitkenler Allah hisseler sönemi anlattığını bilemi Bir işraşayken olup bitkenler Ol tüzelgen yara indi tağın yana Gözlerine de cevap kütü sağış Ol tüzelgen yara indi tağın yana Gözlerine de cevap kütü sağış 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 Rahmet münajırının avtırı Teslime Şerefettinova da mindi. Endi mine şuşu jırlarыбызны барлаганнан соң элекке концертында да әйтеп киткән идем, кадерле дуслар. Бердән-бер хатын-кыз композитор, көйләр авторы дип әйтик. Бердән-бер Теслиме Шәрәфетдинованың шушы гына, шушы җыры гына бар икән минем репертуарда. Ул шагыйрәсе дә аның хатын-кыз булып чыкты, Гөлнур Айзатуллова дигән ханым сүзләренә Теслиме Шәрәфетдинова язган ки булды. Әйдәгез әле шушы бердән-бер хатын-кыз композиторга уңышлар телик. Dünyada türlü hali var, yaratı var, anatı var. Sina kilem terezengede udum var.
utun var. Buranlarda adaştırıp intiktirdi bu tünler. Sima kilem terezengede utun var. Ölüyor, ölüyor, terezengede utun var. Ölüyor, ölüyor, terezengede utun var. Dünyada türlü hal var, yaratı var, anıtı var. Sina kilem terezengede utun var. Ölüyor, ölüyor, terezengede utun var. Sina kilem ölüyor, terezengede utun var. Ölüyor, ölüyor, terezengede utun var. Sina kilem ölüyor, terezengede utun Sağay çakta aytgan va'dalarni o'tamisha dunyo quvamiz. Bir o'ylasang biz bet anilarga terak bo'lar ishin tuganmiz. Anilarga Epi basıp biraz telaşlığa
әнилерінің қарап көзіне біз айтамыз әни өсіп жеткеш тәти көлемек алам өзіңе тәмілі тілі болып әнилерге әлі нелер уәғді Итәбізді өсіп жеткеш Ені ташлап ирақ кетәбіз Кеш қуәті біткеш әти әни Игілік күтіп бала шағадан Собый шақта әйткен уәғдәләрін Қабат тиске тіші яңадан Тәмілі тілі болып әнилерге әлі нелер уәғді итәбіз бізді өсіп жеткеш Ені ташлап ирақ кетәбіз Тәмілі тілі болып әнилерге әлі нелер уәғді Бізді өсіп жеткеш Ені ташлап ирақ кетәбіз Сабый шақта әйткен уәғдәләріні Үтәмейші дүния қуабыз Бір ойласаң біз бит әнилерге Керек болар үшін туғаныбыз Тәмілі тілі болар әнилерге әлі нелер уәғді Бізді өсіп жеткеш Ені ташлап ирақ кетәбіз Тәмілі тілі болып
وغدا إيدابس وغدا إيدابسدا وسب جيتكاش Yine taşlar yarak kitabız Vəğdəydə bəzədə usub jitkaş Yine taşlar yarak Қадірлі достар, шушындай ауыр жырдан соң тезірек жырға көшуі ауыррақ болар енді. Қадірлі достар, міне бүгінгі біздің концертімізде мұхтәрәм кішіміз отыра. Ләкин ойлай көрмәгіз, бірер культура министрлігінен келіп, бұл жігіт бұл театрда нәрселер майтара екен деп текшірерге, аның қызметін көріге келген кіші деп ойлай көрмәгіз. Ол біздің яратқан достыбыз. Ол біздің атақлы шиелер жырыбызны ижат етуші Рамил Мифтахов. Рахимет Рамил сәхнәгә. Менә шушы жігіт инде ул шиелер жырын ижат етуші Фәузия Мөхәммәтова, жырның текст авторы безнең килә алмады, ләкин аның ки авторы да шақыру буенча килмәде. Бу Рамил безнең радиодан игъланнарыбызны ишетеп, үз теләге белән 7 көнгә монда килгән. Мен ди кичә дә булды ул, ахырга хәтле булачакмын ди, кайтасым килми ди. Бәлки безнең белән калыр да әле шушында. Ләкин Рамил буш кул белән килмәгән. Ул безгә зур бүләк алып килгән. Ләкин бүләк дигәннән тагын әллә ниләр уйлый күрмәгез. Безнең өчен бүләк җыр. Зәки Нури сүзләренә Рамил Мифтаховның өр-яңа җыры Ерактагы якын кешемә. Таулар сыры синең ашкан сырылар, таулар түрә миннән кешемә. Күңел күзем һаман сиңа карый, ерактагы якын кешемә. Күңел күзем һаман сиңа карый, Ерактагы якын кешемә. Мәхәббәтем кайнар сулы шырсын, көзен кышын юлда эшемә. Сиңа аша минем йөрәк хисем, Ерактагы якын кешемә. Сиңа аша минем йөрәк хисем,
Ерактагы якын кешеме Yalğız ozgan turmuş sebepleri Turgan sayın ıgırap şişeler Sofluk dilim sana bäxit dilim Yıraktağı yakın kişime Sofluk dilim sana bäxit dilim Yıraktağı yakın kişime Sokmakların urden urge ussun Uңыш dilim awar işinde Şır jiberem yaңak kige salıp Yıraktağı yakın kişime Şır jiberem yaңak kige salıp Yıraktağı yakın kişime Sofluk dilim sana bäxit dilim Yıraktağı yakın kişime Şır jiberem yaңak kige salıp Yıraktağı yakın kişime Yıraktağı yakın kişime Yıraktağı yakın kişime Рамил Мифтахов Менә шушы инде ул безнең Рамил. Әле кадерле дуслар, тиздән берничә көннән безгә алар вәгъдә итеп әйттеләр, безнең 5нче җырлар җыентыгыбыз дөнья күрәчәк. Инде бәлкем сезнең чыгышка алар анда сатырга көтеп тормасалар. Алай да булырга мөмкин. Хәзер аны тиз тоталар. Инде бу җыентык безнең миңа йөрәк бүген кирәк дип аталачак. Аның сүзләренең авторы Роберт Ави Миңнуллин. Безнең ул бүгенге концертыбызда залда утыра. Мине автор гафу итсен, бу шигырьнең исемен мин әз генә үзгәрттем. Йөрәк җыры дип атала иде. Шулай бит, Рамил, җырның исеме. Мин аны инде җырның текстындагы шул сүзләргә бәйләп һәм үземә дә бәйләп, әлбәттә, миңа йөрәк бүген кирәк дип үзгәрттем. Кичерер безне автор Рамил Мифтахов, Роберт Миңнуллин, миңа йөрәк бүген кирәк. Йөрәгемне ушым белән кысып тоткан чакларда Киңәш бирәсең йөрәкне киләчәккә сакларга Сүзләрең хактыр кадерлем саклану кирәктер ул Сакланган йөрәк әлбәттә иң әйбәт йөрәктер ул Сүзләрең хактыр кадерлем саклану кирәктер ул Сакланган йөрәк әлбәттә иң әйбәт йөрәктер ул
Төріп күні ертір едім, соқлап қына болмайла. Соқлағанда болар едім, бүгін керек ол меңа. Сөзлерің қаттыр қадірлім, сақлану керектір ол. Сақланған ерек әлбәтті, ең әйбәт еректір ол. Сөзлерің қаттыр қадірлім, сақлану керектір ол. Сақланған ерек әлбәтті, ең әйбәт еректір ол. Yansın yürek, yansın dürler, tamsın eyde kanları. Mena yürek, bugün kirek, kileşekte anları. Sözlerin hattır kadirlim, saklanu kirektir o. Saklangan yürek elbette, en eybet yürektir o. Sözlerin haktır kadirlim, saklanu kerektir o. Saklangan yürek elbette, en eybet yürektir o. Saklangan yürek elbette, en eybet yürektir o. En eybet yürektir o. En eybet yürektir o. Роберт абайга шын көңілімізден группабыз исеменнән рәхмәт әйтәбез һәм алтын шия исемле жыр көтәбез. Киләчәктә бәлкем туар. Şeylerge siyenip, kızıldan kiyenip, bakşamda üseler şiyeler. Bizge küs salığız, sıkılanıp qalığız, en motor şağımız diyeler. Quyoshga urilib qizardi shiyalar. Siz ikev bor kelgan diyalar. Quyoshga urilib qizardi shiyalar. Siz ikev bor kelgan diyalar. Susuzlar, tatlılar, irinler temi var. Ubimi dip urelesen şiyeler. Siyuen yeşirgen aşıklar şikelle. Kızarıp başların iyeler. Quyoshga urilib qizardi shiyalar. Siz ikev bor kelgan diyalar. Quyoshga urilib qizardi shiyalar. Siz ikev bor kelgan diyalar. Siyuşu tügelme,
ансыта көңелне күз яуын оларылып шиялар кеше біз жейлерде яратып үс әйді сыңлама сыңлама диялер тулашып пешкенер қып-қызыл шиялер сіз икеу бәхетлі диялер тулашып пешкенер қып-қызыл шиялер сіз икеу бәхетлі диялер сіз икеу бәхетлі диялер сіз икеу бәхетлі диялер. Рамиль Мифтахов. Менә Рамиль синнән тагы да яңа җырлар көтеп калабыз без җырчылар һәм шулай ук тамашачылар да. Уңышлар сиңа киләчәктә дә гаиләңдә тынычлык, иминлек булып, сине борчымыйча семьяң шыпырт кына бер бүлмәдә көйләр яз. Инде кадерле дуслар, менә шушы җырыбызны без һаман да кысрыклап калдырырга җыенабыз, ләкин безгә сез ирек бирмисез. Кичә дә булды бу. Мондый кагазлар инде бүген дә бар. Ләкин Ули күрмәгез, үзебез тегеннән язып чыга дип. Файзуллин Фәргатның бүген туган көне белән тәбрикләп, ак күлмәгем җырын тапшыруыгызны сорыйбыз. Күлмәгем bir kiyude karalım yaratmağını bilsem de ellenige yarattım ak gülmegim yakası doğduğuna bizel ayrılığın kış kanatıday erni büzülüzer ak gülmegim yakası doğduğuna bizel ayrılığın kış kanatıday erni büzülüzer.
ак күлмәгем Олларга манам инде Чәчәге сыныган гөлләрдәй Ялгызым калам инде Ак күлмәгем Алмаштырмам карага Дүрли янсын айда Сулар сипмә ярага Min qaran kimi deyip Sinde akını kiyersin Ömür uzgaş, kulmek tuzgaş Belgisini de süyersin Ak kulmagem Yakası dukun bize Ayrılığın kış kanatıday Erni bizülöze Ak kulmagem Almaştırmam karaga Dürli yansın ayda Sular sipme yaraga Dürli yansın ayda Sular sipme yaraga Sular sipme yaraga Sular sipme yaraga Sular sipme yaraga Габделфет абый, нәрсә син бар? зырлыйсың, без кайсан сигыр сөйлибез инде. Безнең жоклыйсы килә башлады. Әйдә, рәхим итегез, әйдә, җырлый беләсезме, шигырь сөйлисез. Сөйликме? Әйдә. Әйдә, рәхим итегез, әйдә. Кайсында? Монда. Исәнмесез, кадерле апалар һәм абыйлар. Без сезгә сигыр сөйләргә килдек. Хәзер мин сезгә сигыр сөйләп китәм. Сания апа иртән иртүк кайтып килә болыннан. Аска карый, өскә карый, гүләйт иткән сукынган. Анысы түгел икән. Әти миңа ат бирде, атландагын сап диде. Матур-матур кызлар күрсәң кысакла да ят диде. Ул Әминә дигән сигыр сөйләргә тиеш иде, өйрәнмәгән. Үзем сөйлим.
Әминә жылый үкіріп, аның тубы суға түскен, туп суда батмай деп бейтінді ол. Ол жылый жүлер. Мене сулай селейлер аны. Хәзер біз сізге бәтилер турында зырзылап кетәбіз. Үсә безнең фильмада бик күп бәтилер. Қысқыр. Диләр. Бір нәрсә дә әйтмиләр. Әллә кая киттеләр фильмадағы бәтилер? Демиләр. Бір нәрсә дә әйтмиләр. Түртме, өзімі қысқырам, түртме. Біз аларны таптық, Зафирма... Biz alarını taptık, Zafirma... Kıskırmalı. Biz alarını taptık, Zafirma'nın iyinde... Kıskır. Өзің қысқыр. Bediler, simirip bitken bediler. Әмині әті кибіттен ақсаға сатып алған. Eminim etinin aksası yok, o mine uzi yasağa. İslamidir o. Isli sol, isli. İsləsə də ақсасы yok mu? Əminim əti firmada isli. Ol Әс. Әсіме сәсәмәсәсәй. Әсімиләтір болып іслі. Ол өгізлер қары. Өгізлер аны зараталар. Ол да өгізлеріне зарата. Ол аларны күн сайын сыйырлар жанына қонаққа алып бара. Аларында қуыс ойнайлар. Аннан соң сыйырлар өгізні көтеріп жүрелер. Мен де зор өскәстін. Әсіме сәсәмәсәсәй. Әсімел әтір болам. Құл сапсағыз мен де зірлейм. Мен сізге нәне сапай зырын зырлейм. Рістәм Яхин музыкасы сөзлері өзімнікі. Мен Сапаев абайымны анекдотлардан білем. Сапай абай бір ялғызы питкігіл анкі білен. Мен де Сапай болам дейіп кізге қарсына басам. Өсіп жеткәс питкі кібік анкыны ұрлап қасам. Kul sapsalar anı minde zırlayıp senin kadar yine. Әне, сабалар, зырла. Yarar indi zırlayayım. İstakanı putalı, un kuluna tutalı, sol kulunda boşturmasın, birer nese tutalı. Bizden sığız bitti, bir ikiz. İyi de gitti. Toyağını al, toyağını. Данил Ғаниятов, Азат Низамиев. Азат Низамиев ки хафаланма көңіл.
Моңсуланма, күңелең суланма, юктыр бәхет булмас ул димә. Ераклардан дәшә киләчәгем, үтәр юлың көлеп яз килә. Хафаланма, күңел хафаланма, авырлыксыз кем соң яшәсен. Ümit biriş tayularımda, minim de бар әлі яш нәсім. Хафаланма, күңел хафаланма, авырлыксыз кем соң яшәсен. Ümit biriş tayularımda, minim de бар әлі яш нәсім. Үтәр барда, үтәр икеләнмә, Кояш бер ул һәр бер күңелгә. Елмаерман әле бу тормышта, Тоташ кышлар гына түгелләү. Хафаланма, күңел хафаланма, авырлыксыз кем соң яшәсен. Өмет биреш таюларымда, минем дә бар әле яш нәсем. Хафаланма, күңел хафаланма, авырлыксыз кем соң яшәсен. Өмет биреш таюларымда, минем дә бар әле яш нәсем. Yılmayırman, әлі yılmayırman, Taşı bağar ortak şadlıklar. Yok sınırlar, meni tыңлаушылар, Sağınırğa yarı жырым бар. Hafalanma, күңел hafalanma, Авырлыксыз кем соң яшәсен. Өмет биреш таюларымда, минем дә бар әле яш нәсем. Хафаланма, күңел хафаланма, авырлыксыз кем соң яшәсен. Өмет биреш таюларымда, минем дә бар әле яш нәсем. Өмет биреш таюларымда, минем дә бар әле яш нәсем. Минем дә бар әле яш нәсем. Жырлыйбызда бейбізді күлішімізді, Жырласақ та бейесәк тә килешімізге. Бей қызлар һәм егетлер иерми күзді, Қушылайық әлі оларға, әйдәгіз бізді. Қуанышлар һәм бәхетлер сыймый күңелгә, Биемичә ултырырга без карт түгелләр. Бей кызлар һәм егетләр иерми күздә, Кушылыйк әле аларга, әйдәгез бездә. Бей кызлар һәм егетләр иерми күздә, Кушылыйк әле аларга, әйдәгез бездә.
bizde. Bir kızlar hem yigitler yerli kuzide. Uşalı gali ağlar eyle gezi bizde. Canımız bizning şunday şağımız bir kızlar hem yigitler yermi kuzida uşalı gali ağlar eyleyiz bizde bir kızlar hem yigitler yermi kuzida uşalı gali ağlar eyleyiz bizde uşalı gali ağlar eyleyiz bizde eyleyiz bizde. Dolkun bir, Dolkun. Dolkun direktörü bir. Fikrimi təqdim edəm. Nuqamlı yanğını jırlamadınız. Bütün jırlarga, bütün jırını jırlap etirip olmayışlar. Qadırlı dostlar, bugünkü konsertimizde qatnaştılar. Renat Valiyev yetekçiligindagi orkestr. Büyüşlerimiz Türk kızları. Büyüşümüz Liliya Gıymayeva özünün kuşçukları bilen. Юмор hem satiri ustalarımız Danil G'niyatov, Azat Nizamiyev. Meşhur kompozitorimiz, şiirler avtoru Ramil Miftahov. Muzikantlarımız Irina Orlova, Svetlana Gaynatdinova. Qadrli dostlarım, ertaga saat 7'ga kadar sağ bulaşam. Şuşu bakşada şıraşabız. Sağ olunuz qadrli dostlar.